Hayırlı irte, ilning tüp telekanalında Tatarstan yanılıkları, studiyada Çulpan Emiri bizning bugungi çıkarılıştı. Tatarstan Россия Соклану министрлыгының өлешчә мобилизациялау йөкләмәсен үтәде. Алга таба нинди бурычлар үтәлү зарури? Мобилизацияләнгән хәрбиләр ничек әзерлек үтте? Бүген киң җәмәгатьчелек Россияны от казанган Татарстанның халык артисты Наил Дунаев белән хушлаша. Күшәр авылында Асылташ фольклор этник фестивале узды. Югала барган гырыф-гадәтләрне кемнәр барлый? Әтнәдән безнең махсус репортаж. Татарстан Россия Соклану министрлыгының өлешчә мобилизациялау йөкләмәсен үтәде дип белдерде хөкүмәт йортында узган республика киңәшмәсендә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов. Соңгы атнада чакырылганнар хәзерге вакытта Казан югары танк команда училищесының хәрби частендә. Шул ук вакытта армия сафларына алынучылар өчен көзге чакырылыш та башланды. Көнүзәк тема белән бәйле тулырак мәгълүмат Мөршидә Җихан репортажында. Хәрби киемле әтисен танып алган сабый бер урында гына тора аламыни тизрәк газиз кешесе янына йөгерә, әтисенә сарыласы, улым дигән ягымлы сүзләрне ишетәсе килә аның. Бу дулкынландыргыч очрашу мизгеленә кем генә каршы төшә алыр икән? Әнә бит табигатьнең дә күңелен ишкәргән, яңгыр булып ява. Озак та үтмәс алар җиңү белән кайтыр һәм якыннарының күзләре бары шатлыктан дымланыр. Если мы ватаныбызны, якыннарыбызны саклар өчен барабыз, киләчәктә тормышыбыз тыныч булсын. 30 октябрьдә махсус хәрби операция уздыру зонасына Татарстаннан мобилизацияләнүчеләрнең чираттагы төркеме җибәрелде. Ай ахырында хөкүмәт йортында узган республика киңәшмәсендә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Татарстан Россия Соклану министрлыгының өлешчә мобилизацияләү йөкләмәсен үтәде дип белдерде. Сегодня одна из основных задач – это забота о семьях. Семьи военнослужащих и граждан, призванных на военную службу по мобилизации. И, конечно же, особое внимание я прошу обратить на семьи погибших военнослужащих. Ярдәм чаралары буларак республикада ярдәм янәше помощь рядом республика хәрәкәте эше яңартылды. Игъанә җыю өчен счет ачык кайнар линия аша гражданнар мөрәҗәгатьләре белән эш алып барыла. Ведется работа по составлению социальных паспортов семей мобилизованных, сбора потребностей. В 15 вузах республики открыты гуманитарные штабы. Бүген 1 ноябрьдә армия сафларына алынучылар өчен дә көзге чакырылыш башланды. Хәрби хезмәткә чакырылучыларның күпчелеге укыту урыннарына һәм хәрби частьләргә җибәрелә. Анда алар 5 айга кадәр заманча хәрби техниканы үзләштерә. Владимир Цимлянский ассызыклавынча, армияга алынган егетләр махсус операциягә җибәрелми. Алар демобилизациядән соң иләренә кайтала. Мөршидә Җихан, Инна Данилова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Казаннан гуманитар ярдәм белән йөк машинасы Мариупольга китте. Китаплар, канцелярия товарлары, туклану, киемнәр буларның барысында бергә Казан Федераль университеты һәм Яшь гвардия яшьләр хәрәкәте җыйды. Теманың дәвамы киләсе язмада. Жылы свитерлар, аяк башлар, кирәкле аяк киемнәре барысында Владислав Тарасов капчыкларга җайлы итеп тутырган. Булар барысы да хәрбиләр өчен, Мариупольдә яшәүчеләр, бигрәк тә университетта укучылар өчен зур ярдәм булыр. Җыелган ярдәмне Владислав үзе үк Мариупольгә илтеп бирергә җыена. Как сам студент прекрасно понимаю, что сейчас трудную минуту. Мин үзем дә студент буларак бик яхшы аңлыйм. Аларга авыр. Һәм бу ярдәм аларга кирәк. Тормыш гел үзгәреп тора, туктап тормый. Алга барырга, дусларча ярдәм кулы сузарга кирәк. Әлеге җыелган әйберләр Казан Федераль университеты, Лениногорск шәһәре һәм гомумән барлык студентлардан китаплар, канцелярия товарлары, кәгазь, карандаш, ручкалар, рус телендә укыр өчен тәрҗемә сүзлекләр. Бүгенге көндә инде Казан Федераль университеты җыйган һәм инде безнең муниципаль районнарыбыз җыйган бу гуманитар ярдәмне без Мариуполь шәһәренә, андагы мәктәпләргә, андагы Мариупольдагы дәүләт университетына һәм безнең хәрбиләребезгә шушы инде гуманитар ярдәмне илтеп тапшырырга планлаштырабыз. Барлыгы 2,5 тонна кирәк яраклар кәгазь тартмаларга, капчыкларга тутырылган. Введением частичной мобилизации. Өлешчә мобилизация кертелгәч, әлбәттә, һәрберсенә дә ярдәм кулы сузабыз, бигрәк тә хәрбиләргә җылы киемнәр белән.
Товарлар тиелгән машина юлга чыкты. Мариупольгә озакламыйча барып та җитәр. Фәннур Хәсәнов, Диана Дасаева, Илдар Галәветдинов, Татарстан яңалыклары. Бүген 1 ноябрьдә башкалабыз Казан бөтен Россия тарихи диктант проектына кушыла. Теләгән һәркем үз белемнәрен шәһәр мәйданчыкларының берсендә онлайн тикшерә алачак. Өстәмә мәгълүматны экраннарда күрсәтелгән телефон номеры буенча белешергә мөмкин. Исегезгә төшерәбез, тарихи диктант тарих волонтерлары хәрәкәте тарафыннан оештырылган. Проект тарихи белемнәрне популярлаштыру һәм саклау, шулай ук ватан тарихына карата кызыксынуны арттыру өчен тормышка ашырыла. Чыгарылышыбызны кайгылы хәбәр белән дәвам итәбез. Татарстан Республикасының театр сәнгате гомумән халкыбыз тирән кайгы кичерә. Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты, милли сәхнәбезнең якты йолдызларының берсе Наил Дунаев вафат. Дунаев Николай Иванович Наил Дунай 1937 елның 3 майында Татарстанның Зәй районы Әхмәт авылында туа. 1961 елда Мәскәүдә Щепкин исемендәге югары театр училищесын тәмамлый һәм Татар академия театрында эшли башлый. Аның табигый таланты һәм олы җанлы шәхес булуы тамашачыларны һәрвакыт җәлеп итте. Аның башкарган рольләре бихисап, һәр образы тормышчанлыгы, табигыйлыгы белән аерылып тора иде. Актерлык хезмәте белән бергә Наил Дунаев театр өчен пьесалар тәрҗемә итә. Моннан тыш Казан мәдәният һәм сәнгать университетында профессор булып эшли, актерлык осталыгын укыта. Аның бихисап укучылары бүгенге көндә дә үз юлларын тапкан абруйлы шәхесләр. Наил Дунаев күренекле, киң диапазонлы артист, үз эшенең чын остасы иде. Театрда аның абруе гаять зур булды. Һәрвакыт көләч йөзле, ягымлы карашлы, җылы күңелле Наил абый истәлеге татар халкы безнең күңелләрдә мәңге сакланыр. Наил Дунаевны соңгы юлга озату бүген 1 ноябрьдә иртәнге сәгать 10-да Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрында үтәчәк. Яңалыклар чыгарылышыннан соң сезнең игътибарга хәерле көн Татарстан тапшыруында Наил Дунаев турында фильм тәкъдим итәбез. Башка хәбәрләр турында. Цифрлы үзгәрешләр. Бу Россия президенты билгеләгән үсешнең 5 милли проектларының берсе. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләре белән Алия Галиуллина таныштырыр. Башкортстан башкаласы Уфада Идел буе законнар чыгаручылар ассоциациясының IT өлкәсе эшчәнлеген цифрлаштыруга багышланган утырышы булды. Анда ил президентының Идел буе федераль округы тулы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров, Татарстан парламенты рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Фәрит Мөхәммәтшин дәүләт советы исеменнән Чувашия дәүләт советы белән хезмәттәшлек турында килешүгә кул куйды. Парламент рәисе җомга көнне Лаешта булып кайтты. Фәрит Мөхәммәтшин күп профильле лицейда Белогорье яшьләр үзәгендә башка берничә объектта булып район активы белән очрашты. Россия экономиясын ныгытуда фән айырым роль уйный. Башкортстанда сәфәрен Фәрит Мөхәммәтшин дәүләт нефть-техник университетыннан башлады. Ректор Олег Баулин Татарстан парламенты рәисе Россиянең ире нефть-газ предприятиелары коворкинг зоналарын күрсәтте. Лабораторияда студентлар углеводород материалларын, нефть казылмаларының үзенчәлекләрен өйрәнәләр. Цифрлы технологиялар ярдәмендә яңа ятмаларны эшләүне, кара алтын чыгаруны модельләштерәләр. Фәрит Мөхәммәтшинга беренче һөнәри белем бирү темасы яхшы таныш. Ул Уфа нефть институтын тәмамлаган. Шуңа күрә булачак нефть чыгаручыларның әзерлеген белгеч буларак та бәяләде. Уфимский нефтяной институт и тогда был лучшим в Советском Союзе по подготовке кадров нефтяников. И требования растут к кадрам. И в сегодняшних условиях надо быть конкурентным выпускником Уфимского нефтяного института, чтобы потом на практике, в жизни показать все преимущества вот этой отрасли. Самой доходной отрасли в стране, ну а в наших регионах, в Татарстане, Башкортостане, это хребтовые отрасли нефтедобывающие, нефтеперерабатывающие. Иктисадны, сәнәгатьне, банк секторын, мәгарифне һәм мәдәниятны цифрлаштыру дәвам итә. Янгын сөндерү, авария, көн күреш калдыкларын системалы җыю барысы да автоматлаштырылган. Әлбәттә, күпләр Татарстан тәҗрибәсе белән дә кызыксынды. Безнең республикада бу ел цифрлаштыру игидесе астында уза. Беренчедән, барлык дәүләт һәм муниципаль хезмәтләрне электрон рәвешкә күчерәләр. Икенчедән, авылларга югары тизлекле интернет үткәрелә. Ә өченчедән, күптән түгел Казанда Бәшир Рәмиев исемендәге уникаль IT парк ачылды. Ул IT-бизнеста беренче адымнарын ясаучылар өчен дә, киләчәкнең җитди проектларын булдыручылар өчен дә кирәк. Цифрлаштыру җитди һәм перспективалы тема. Шуңа күрә бу турыда ассоциация утырышында Башкортстан башлыгы Радик Хабиров та әйтте. Сейчас важно поддержать наши российские IT-компании, создать комфортные условия для их работы и предотвратить отток кадров из отрасли.
Цифр трансформациясы Россия президенты белгілеген үсешінің 5 милли мақсатларының бірсі. Дәулет башлығының Идел буенда тулы вәкаләтлі вәкиле шуны искә төшерде. Санкция басымы микроэлектроникада күзәтелә. Шулай ук Игорь Комаров округ субъектларына, гражданларга һәм аларның гаиләләренә ярдәмгә килгән 4 Россиянең яңа төбәгенә ярдәм иткән өчен рәхмәтен белдерде. Будет правильно, если региональные меры будут распространяться не только на семьи мобилизованных, но и военнослужащих и именных добровольческих подразделений, кадровых военных. Поддержка должна продолжаться и после отъезда защитников Родины в зону боевых действий. Мы видим большую работу, которая проводится и органами исполнительной власти, и законодательной власти. Дәүләт һәм муниципаль контроль, яшьләр парламентаризмын үстерү һәм парламент ара хезмәттәшлекне үстерү буенча тиешле карарлар турында сөйләделәр. Татарстан Дәүләт Советы Чуваш Республикасы парламенты белән хезмәттәшлек турында яңа килешүгә кул куйды. Ул интеграция өчен бөтенләй башка мөмкинлекләр ача. У нас и так были тесные отношения, но мы теперь их узаконили и взяли на себя высокую ответственность поддерживать, помогать друг другу. Еще ближе станем и больше сделаем. Төбәк парламентлары башлыклары дәүләт җыелышы Корылтайы Башкортстан бинасында булдылар. Утырышлар залын карап, хезмәттәшләренең эш үзенчәлекләре белән кызыксынып, тарихка бай булган музейны карадылар. Тагын бер мөһим миссия. Президентның тулы вәкаләтле вәкиле һәм парламентарийлар генерал-майор Миңнегали Шаймуратов һәйкәленә чәчәкләр салды. Дәүләт Советында Татарстан Конституциясын кабул итүгә 30 ел тулуга багышланган республика конкурсларында җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы узды. Фәрит Мөхәммәтшин Татарстанның халык депутатларына хакимият институтлары, җәмгыять һәм гражданнар арасында, республика һәм федераль үзәк арасында социаль хезмәттәшлекнең яңа төрен җайга сала торган законнар эшләргә һәм кабул итәргә туры килүен билгеләп үтте. Татарстан Конституциясының 30 еллыгы үзеңне тикшер республика конкурсы һәм Татарстан Конституциясы тарих һәм заманчалык интеллектуаль уены юбилей датасы алдыннан узды. Беренче проектта республиканың төп законын билгеләүгә онлайн тест уздыруда 10 мең ярым кеше катнашты. Конституцияның иң яшь белгеченә 16, иң тәҗрибәле катнашучыга 72 яшь. Конкурста республиканың барлык районнарында яшәүчеләр дә катнашты. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Республикабызның милли китапханәсендә тиздән балалар өчен бушлай әдәби сәнгать остаханәсе ачыла. Катнашучыларга бер ай эчендә хикәя язарга һәм аңа укытучылар җитәкчелегендә рәсемнәр ясарга туры киләчәк. Балалар иҗаты нәтиҗәсе буларак хикәяләр җыентыгын бастыру күздә тотыла. Дәресләр 12 ноябрьдән 15 декабрьгә кадәр барачак. Дәресләрдә балалар текстлар, рәсемнәр, материаллар белән эшләргә өйрәнә. Иҗади остаханәгә 7 яшьтән алып 9 яшькә кадәрге балалар языла ала. Әлеге чара жанлы китапханә дип исемләнгән халыкара проект кысаларында оештырыла. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Шушы көннәрдә Республиканың язучылар берлегенең Тукай клубында журналист, шагыйрь һәм күп җырлар авторы Камил Сәгъдәтшинның 70 яшьлек юбилеена багышланган Яшигәле Сөйнеп исемле иҗат кичәсе булып узды. Юбилей кичәсендә аның күп санлы якташлары катнашты. Алар арасында Иске Рәҗәп авыл җирлеге хезмәткәре, шушы авыл хуҗалык җитәкчелеге, район һәм республика күләмендәге күренекле шәхесләр бар иде. Берничә ел элек юбиляр булачак журналистлар арасында иң сәләтләрен ачыклау максатында үз премиясын булдыра. Әлеге кичә барышында Казан Федераль университетында белем алучы булачак журналистлар арасында ел дәвамында барган иҗади бәйгедә җиңгән 3 студентка Камил Сәгъдәтшин исемендәге премиялар тапшырылды. Менә бу теге үзенә күрә бер кабатларны табыла торгандыр. Әмма дә ләкин менә шушы эш әйбернең бергә бәйләнүе, җырчы, композитор һәм сүзләр авторы аны бергә булган очракта, Камил булган очракта гына ул халыкка теге 100% барып җитә. 70 яшь ул ниндидер күләмдә нәтиҗәләр ясау вакыты бит инде дәйме. Худайга шөкер, мин теге Ватаным Татарстан редакциясендә 30 елдан артык хезмәт куйдым. Хәзер бүгенге көндә дә әле кулдан килгәнчә язам. Әле планнарым зурдан, әгәр дә Ходай исәнлек, саулык бирсә, әле язарга да язарга. Шуңа күрә менә бу нәтиҗә ясауны әле мин соңгысы булмас дигән өметтә яшим.
Юбилярның кичәсе турында тулырак репортажны иртәгә 2 ноябрьдә хәерле көн Татарстан тапшыруында карый аласыз. Россия халыкларының мәдәни мирасын саклау эше республикабызда даими рәвештә алып барыла. Әтнә районы Күшәр авылында Асылташ фольклор этник фестивале да шул нисбәттән уздырылды. Аның төп максаты югала барган гореф-гадәтләрне, халык авыз иҗатын, уеннарын, җыр биюләрен торгызу, саклау һәм халыкка тәкъдим итү иде. Фестивальнең асыл-ташларын Алия Галиуллин да күреп кайтты. Әйләләмдә кабат кире кайтам. Куйныңга сиенәм сабыдай. Игенчедә гади ихлас жанлы, тыйнак, елмаюлы, сабыр син. И күшәрем, һәр тыкрыгың сайын риваятләр тулы авыл син. Урман кырлары үзенә тартып торган Асылташтай кадерле, күркәм Күшәр авылында Асылташка тең фольклор ансамбльләре бер сәхнәгә җыелды. Әтнә районы башкарма комитеты җитәкчесе Айрат Каюмов та үз чыгышында үткәнен белмәгәннең киләчәге юк дигән әйтемне искә төшерде. Үткәнебез безнең инде бик матур, инде Алла бирсә киләчәгебез дә бик матур булыр дип ышанып калабыз инде. Әтнә районы быелгысы елда инде бик шунда үзенең иҗат юнәлешенең бер төп юнәлеше итеп кабул итеп алды. Шул рәвешле районнар арасында дуслык күпере салып, милли мирасыбызны киләчәк буынга җиткерү дип белдерде оештыручылар. Бу фестивальгә килгәндә, менә инде безнең Аллага шөкер Әтнә районында да ниһаять инде фестивальләр уза башлады. Моның максаты рухи азык бирү. Менә безнең яшь буынга, киләчәк буынга шулай ук инде аның икенче максаты мин үзем инде уйлыйм инде районнар белән дуслык күпере төзеп, дус бердәм менә яшәү һәм иҗат итү дип атыйм. Айсылу Әсәдуллина гөслә уен коралын торгызып, уйнарга өйрәнгән, төркем оештырып, хәзер бергә чыгыш ясыйлар. Татар сәнгатенә кагылышлы шундый зур эшне ничек инде халыкка хезмәт дип атамыйсың? Biz bugün indi үзебезнең Балташ районында, Иске Шипья авылында яздырылган Сандугашин Симмени дип атала торган җырны торгызды, гөсләгә салды һәм инде җырлап уйнап башкарабыз. Һәм инде шулай Арча районында Сәрдәбаш авылында яздырылган Фазыл чишмәсен башкарып китәбез. Ансы инструменталь гына була. Күшәр авылына килеп чыгуым очраклыгына түгел, чөнки мин бу авылның кияве ди, шигырьләр, җырлар авторы Вазих әфәнде Фатихов. Үткәнне барлау, үзеңнең җырларыңны барлау, халыкның моңнарын барлап алу, үзе зур әйбер бит инде, зур чара бит инде. Менә моны оештыручыларга мин рәхмәт әйтер идем. Бүген бу фестивальгә дә Кияү мунчасы исемле күренешне алып килдек. Бу күренеш инде үзебезнең юлалар инде, татар юлалары инде, элегендә шундый юлалар булган авылда инде без моны өлкәннәребездән сорашып, белешеп, ничек булган без аны әзрәк театрлаштырып, инде матур итеп шуны сәхнәләштердек инде. Россия күләмендә мәдәни мирасны саклау елы буларак билгеләнеп үтелә. Оештыручылар милли җырларыбызны, биюләребезне, гореф-гадәтләребезне хәтерләрдә яңартып, үсеп килүче яшь буынга җиткереп, традицион бәйрәмгә әйләндерүне максат иткәннәр. Халыкка битен фольклорны җиткерергә кирәк, күрсәтергә кирәк. Аның төбендә безнең милләтнең йолалары, гадәтләре ята. Аларны барларга кирәк, югалтмаска кирәк. Шулай булса гына милләтебез яши. Шуңа күрә мин бүгенге максатыма ирештем дип уйлыйм. Әлбәттә җитәкчелек белән бергә. Һәм менә бу Асылташ фестивале безнең Күшәр авылы фестивале югалмасын иде, елдан ел яңарак, төсмер алсын иде, күбрәк коллективлар килсен иде. Гомумән бөтен дөньяны менә шушы Асылташ белән матурлык биләп алсын иде. Шуның дәлиле Шәрифуллиннар гаиләсе. Ике яклап та нәселебез белән җырга моңга гашыйкбыз диялар. Хәтта уен коралларын гаилә башлыгы Илшат әфәнде үзе ясый. Кирәк булганда, конкурсларга, фестивальләргә йөргәндә, нинди дә булса үзенчәлеклерәк уен коралын күрсәк, аны инде я алып кайтабыз. Әгәр инде алып кайту мөмкинлеге булмаса, шул уен коралын ясаган кешеләр белән элемтәгә кереп, ул уен коралларын инде үзебездә ясыйбыз. Менә ирем курайлар, татар курайлары, шулай ук таш сыбызгылар ясый, һәм шулай ук салам курайда ясап, ул салам курайларны да үзебезнең ансамблебезгә кушып чыгыш ясаган вакытлар бар. Фестивальгә репертуарларында җирле гореф-гадәтләр саклана торган этнографик ансамбльләр чакырылган. Барлыгы 13 фольклор ансамбле чыгыш ясады. Яшьләргә дә, барыбызга да фестивальләрне шулай ешрак күрсәтеп торсалар, катнаштырсалар, яшьләрне дә, безне дә бик шат булырык. Фестиваль менә әйтик монда татар мөхите
бик күңелле, бик ешхан төстә башланды менә ул. Аллага шөкер. Менә ул моң, татар моңы ул бит кабалламас моңайма. Татар моң тел ул милләтнең кызгысында. Бәйрәмгә кайттык, Казаннан кайттык. Бик матур иде бу Миләүшәгә, бик зур рәхмәтләр инде шушындый матур итеп, шушындый чаралар уздырган өчен. Асылташ фольклор фестивале халык авыз иҗады җәүһәрләре ярдәмендә гаиләдә һәм җәмгыятьтә туган телебезне, асыл гореф-гадәтләребезне кадерләп сакларга, милли рухыбызны югары күтәрергә мөмкин икәнлеген раслаучы фестивальләрнең берсе. Чара катнашучыларга дипломнар һәм татлы бүләкләр тапшыру белән тәмамланды. Алия Галиуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары, Әтнә районы. Быел республикабызда рекордлы уңыш 5 миллион тоннадан артык ашлык җыеп алынды. Техник культураларны җыю әле дә дәвам итә. Кырларда эшнең барышы ничек үтә? Бу һәм башка сорауларга Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының игенчелек тармагын үстерү бүлеге җитәкчесе Ирек Садыков җавап бирә. Сүзне актуаль әңгәмә сәхифәсен алып баручы Гөлназ Ибраһимовага бирә. Хәерле иртә, Ирек Әнвәрович. Исәнмесез. Халык кырдагысы түгел, амбардагысы ашлыкты, икенче икмәгебез бәрәңге уңышын җыеп алу төгәлләндеме әле? Эш быел сыелда күп алып барылды. Быел сыелда безнең 4600 гектарда бәрәңге культурасы егелә. Бу безнең оешкан хуҗалыкларда дип әйтик инде, фермерлар хуҗалыгында һәм авыл хуҗалыгы предприятиеларында. Бүгенге көндә соңгы гектарларын алып бетереп барабыз. 120 мең тоннадан артык бәрәңге егелеп алынды. Безнең бу шәхси хуҗалыкларны исәпкә алсак инде, гомумән 800 мең тоннадан артык китәчәк. Быелгы елның нәтиҗәләре шундый булыр дип өметләнәбез. Шикәр чөгендерен җыеп алу ничек бара һәм кайсы районнар төгәлләде? Шикәр чөгендере белән безнең 10 район шөгыльләнә. Шуларның икесе бүген белән Чөпрәле районында бу эш төгәлләнде инде. Шикәр чөгендерендә 1,5 миллион тонна шикәр чөгендере җитештерелеп, бүгенге көндә казып алынды. Анда эш күп калмаса да барыбер әле бар. Бүгенге көндә 3/1-нән әзрәк 25% чамасы безнең шикәр чөгендере мәйданнарын казып аласы бар. Менә рапс, көнбагыш кебек май культуралары күпме игелә республикабызда һәм аның уңышы ничек? Быел рапста, көнбагыш культурасында быелгы елны безнең уңышы әйбәт булды дип әйтергә кирәк. Менә 20 центнерга якын, кайсы бер басулардан 35 центнер, 30 центнер чыккан басулар булды. Рапс культурасы өчен безнең республика өчен бу зур күрсәткеч. Гомумән алганда, көнбагыш белән рапсны бергә санап алган очракта безнең 600 мең тоннага якын май культуралары җитештереләчәк. Быелгы елның нәтиҗәләре буенча дөрес әле рапс егелеп беткән булса да, алынып беткән булса да, көнбагыш мәйданнары бар. Ул гомумән безнең соң өлгерә торган культуралар, хакыра иң соңына алына торган культураларның берсе. Аның буенча шама белән безнең 350 мең тонна бөртек май бөртекләре кертәбез инде. Ирек Әнвәрович, карабыдай культурасына да тукталып китсәк иде. Карабыдай культурасы республикабызда 15 мең гектарга якын мәйданда егелә. Киләсе елга без аның мәйданнары артуын көтәбез. Бүгенге көндә ул тулысынча суктырылып бетерелде. Безнең Азнакай районында, иң күп мәйданнар Азнакай районында. Чөнки безнең Бөгелмә районында бөртеккә кабыгыннан айыруга яраклаштырылган эшкәртү базасы бар. Иген кабул итү пункты дип әйтик инде. Елдан ел ул шул 15-16 мең гектар мәйданнарда егелә безнең. Киләсе ел уңышына туфрак әзерләү эше ничек бара? Ахырына якынлашып бара. Бүгенге көндә безнең бигрәк тә игътибар итәбез менә тирәнтен эшкәртүгә. Яртысыннан күбрәге 850 мең гектардан артык мәйдан безнең тирәнтен эшкәртелгән. Гомумән алганда 1,6 миллион гектардан артык мәйдан безнең гомумән сүнкә күздән сәрлеп эшкәртелеп калган быелгы елны. Бүгенге күрсәткечләр
өзебезнең алда куйган планнар 1,7 артык мәйдан ул мәйданнарны эшкәртеп бетерәчәк без Алла версә, и бу безгә кышкы, язгы дымны күбрәк туфракта саклап калып, киләсе елның уңышына тотарга дип әйтгәндә, үсемлекләрне шул киләсе ел үзенең уңышын формировать иткәндә тотарга запас булачак. Ирек Әнвәрович, сезгә дә һәм инде игенчеләребезгә дә шушы җаваплы эшегездә зур уңышлар телибез. Рәхмәт сезгә. Актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагы Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының игенчелек тармагын үстерү бүлеге җитәкчесе Ирек Садыков булды. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирның хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Ул тулаем халкыбызның мәшһүр, күренекле, яраткан артистыбыз Наил Дунаевка багышлана. Ә мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.